Менә дөньяга без яратылганбыз икән, хатын-кызлар бер төрле эшләрне эшли, ир-атларга бөтенләй икенче төрле эшләр. Менә аларга туганнан бирле ир-атларга яклау, саклау вазифалары өстәлә. Һәр вакытта да алар инде гаилә кордылармы, гаиләсен сакларга тиеш. Авылда тордылармы, авылын сакларга тиеш. Мәхәлләсе бармы, мәхәлләсен сакларга тиеш ир-атлар. Яңадан инде илен, районын, республикасын саклау, ватанны саклау безнең бары тик алтын баганаларыбыз булган шушы ирләребезгә төшә. Менә бу афәттән дә, бу афәттән дә югалтуларсыз без берничек тә котыла алмадык. 244 авылдашыбыз Бөек Ватан сугышына китеп, шушының нәкъ 50 проценты, 122-се безнең ятып калган теге вакытта. 122-се. Менә аларның истәлекләре итеп клуб янында инде безнең обелиск тора. Андагы фамилияләрне без менә ашлар иткәндә һәрвакытта да искә алып, аларга догалар кылабыз. Бүген дә менә мондагы списоклар менә Илнур улы Илдар, Фагыйль улы Рафил, Шамил улы Рифат, Рамазан улы Наил, Рифхат улы Ранил, Ифрат улы Илшат, Роберт улы Рәдис, Ирек улы Булат, Фәнис улы Илһам, Тәлгать улы Газинур, Линар улы Илнар, Рәфкать улы Әсхәт, Рәис улы Фәнзил, Шамил улы Алмаз, Мәгъсүм улы Рафаэль, Рамил улы Расил. Бу җегетләрне үстергән әти-әниләргә олы рәхмәтебез. Без сезнең алда баш иябез. Шушы үлгәннәрнең, әйтмәдек, кая? Рамил дип Рифат әйтте. улы Рамил шулдыр. Ранил, Ранил. Әйтте, Менә әйтте. Монда инде безнең шушы әти-әниләре Карелиннән, Нормадан чыгып, алар башка авылларда торсалар да, барысы да керде дип беләбез инде. Кермәгән булсалар, без гафу үтенәбез һәм безгә бу списокны кертегез. Менә шушы балалар өчен безнең апаларыбыз 21 ясин чыктылар. Тәбәрәкләр укыдылар. Менә Рамазан ае буе без боларга дога кылачакбыз. Бу список шушының өчен эшләнде. Менә шушы җегетләр шулай ук безнең менә бу киләчәк буыннар менә ишетеп торалар. Алар да бу списокларны белерләр. Инде без үлгәч тә ахыргы буыннар да боларны истән чыгармас бу җегетләребезне дип әйтәбез. Олы рәхмәтләр барыгызга.